Dünya tормышы ул матур, ләззәтле, рәхәт, бәхетле була алмый, илля мәгәр иман белән генә. Һәм Аллаһка һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә буйсыну белән генә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: иман ләззәтен татыр шул кеше, кемдә кем Аллаһ аның Раббысы икәненә разый булса, ислам аның дине икәнлегенә һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм расул икәнлегенә разый булса диде. Шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: әгәр дә кешедә 3 сыйфат булса, иман ләззәтен татыр. Әгәр Аллаһны һәм аның Расулен барлык нәрсәдән дә күбрәк яратса, һәм берәр кешене Аллаһ ризалыгы өчен генә яратса, һәм күферлектән Аллаһ аннан коткарганнан соң кире аңа кайтасы килмәсә, ничек итеп утка ташланган булуын теләмәгән кебек. Бу тормышта шатлык, ләззәт, бәхет, күз шатлыгы, рәхәтлек бар. Әмма аларга кеше бер ничек тә ирешә алмас, иманнан башка. Уйлап кара, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: миңа намаз күз нуры һәм шатлык итеп кылынды. Һәм шулай ук әйтә иде: я Биләл, камәт әйт, ял иттер безне намаз белән дип. Менә бу дөрес буйсыну, яхшы тормышка китерә торган, күз нуры тормышына, бәхетле яшәешкә, хәсрәтсез, кайгысыз, сагышсыз тормышка, чын бәхетле яшәүгә китерәчәк. Ничек Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә: изге гамәлләр кылган хак мөэминнәр, ир яисә хатын булсыннар, аларга дөньяда да, ахирәттә дә яхшы тормыш һәм кылган гамәлләренә күркәм әҗерен бирербез ди. Кара бу яхшы тормышка, нинди матур сыйфат белән сыйфатланган яхшы тормыш. Шундый була. Иман белән генә, Аллаһка һәм аның Расулына буйсынып яшәгәндә генә, Аллаһ кушканнарны үтәп, бер ничек тә була алмый кеше бу гомерне матур итеп яшәве, бәхеттә, рәхәтлектә, Аллаһка һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә буйсынмыйча. Шулай игътибар ит. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә: чынлыкта изгелек кылучылар югары хузурлыктадыр. Тәфсир галимнәре бу аятны аңлаталар. Ягъни алар 3 дәврдә югары ниъмәттә булырлар дип. Ягъни бу дөнья ниъмәтендә, кабер ва барзах ниъмәтендә һәм Аллаһ белән очрашкан көн ниъмәтендә булырлар. Бу дөнья ул ниъмәтле, ул матур, яхшы тормыш, рәхәт һәм ләззәтле. Әмма аңа ирешеп булмый, илля мәгәр Аллаһка һәм аның Рәсүленә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә буйсынып яшәсәк кенә.